Шамил ага Ләмбірі районының бик тырыш, оңған һәм шул ук вакытта бик диндар булган Аксенова авылында дөньяга килә. Ул чыр балалары сыман кечкенә Шамил дә язучы әйтмешли тормышның төбеннән күтәрелә. Аны тәртүче дә, тартучы да булмый. Бөтен уңышларга да ул үз тырышлыгы һәм үз үҗәтлеге белән ирешә. Инде бүген яше 70-не узгач, ул узган юлларга, яшәгән чорларга һәм башкарылган эшләргә борылып карый да, мин бу тормышта нинди из калдырдым икән дип, үз фикерләрен ак кәгазьгә төшерә башлый. Качан 20 яшь тулганда уйлап калдым. Нинди эшләр эшләнелде, нинди эзләр калдырылды, нинди эзләр тагын булыр дип уйлап карыйм. Шулай итеп, тындым, нинди эшләр эшләгәндә җыярга архивтан нинди опубликованный статьялар. Тормыш эзләре дип аталган әлеге китапта Мордовия Республикасындагы татар милли хәрәкәте тарихының тулы бер чоры чагылыш таба. Анда булган табышлар, югалтулар турында языла. Аларга карата авторның кичерешләре языла. Яшьләр күп бириләр. Но бездә возможностьлар азрак. Театрлар юк, художественный юк биредә, даже урыннарыбыз юк. Но Аллах бирсә, кетеп торабыз, качанда булыр, киләчәктә җитәчәк. Шамил Зәкәрия улы Бикмаев 1991 елда Якташлар дигән татар мәдәният җәмгыяте оештыра. Саранск шәһәрендә татар китапханәсе булдыруга да ул үзенең лаеклы өлешен кертә. Аңа бина ала, чыгымнарын да үз кесәсеннән тота. Китапханәнең фондын тулыландыруга Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан мәдәният министрлыгы зур ярдәм күрсәтә. Җитмәгәнен исә үзе сатып алып кайта. Ул гел шундый таңгысыз. Аңа һәрчак нидер җитми, нидер эшләнмәгән сыман тоела. Яхшы торырга торыр өчен кирәк үзеңә яхшы булырга. Үзең яхшы булсаң, кеше дә сиңа яхшы булыр. Зур еллар дәвамында дәүләт җыелышы депутаты булган, республика башлыгы киңәшчесе булып эшләгән, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Шамил ага Бикмаев бүген дә тормыштан яшәүдән тәм табып, булганына шөкер кылып, кешеләргә ярдәм итеп гомер итә. Алла биргәнгә риза булып торырга кирәк. Ул начарлык, кыйтылык, авырлык вакытлар служит как бы эталоном, чтобы кеше начарлык ясамасын. Сиңа начар булды, кешегә дә начар булыр. Шулай итеп, тырышсын, торырга яхшылык итеп кенә. Ике бала үстереп, бүген аныклар тәрбияләүче авторның үзе әйтүенчә, тормыш эзләре аның беренче китабы. Әмма ләкин соңгысы түгел. Әле аның барасы юллары озын, калдырасы эзләре байтак шул.